Har yılның 2 августында Хава десанты гаскәрләрендә хезмәт итүчеләр һәйкәл янына җыела. Район буенча 150-дән артык зәйле десантчы исемен йөртә. Марат Гыйльманов 92-94 елларда Рязань өлкәсендә хезмәт иткән. Хәрби хезмәт аңа кадәр укыган югары Хава десантчылар командасы училищесында белем алган еллар әле дә онытылмый ди ул. Башта при училище, в Рязанском высшем воздушном десантном командном училище. Нарушенный учебный центр под Рязанью. Вот, шунда былтыр съездил, карадым, күрдем. 30 жыл почти үткән. Митингның 2нче өлеше азатлык китерүче солдат һәйкәле янында дәвам итте. Армиядә хезмәт иткән еллары еракта калса да, аларның берсе дә тәүге тапкыр парашют белән сикерүен онытмый. Ул вакыттагы кичерешләрне десантчылар бүгенгедәй хәтерли. Юрий Мартемьянов 2 августны көтеп алуын яшерми, бер туган апасының улы Алексей Агашкин СВОда һәлак булды. Десантчы булган энекәшен якты хатирәләр белән искә ала ул. Көтеп торабыз, иптәшләрне күрәбез. Мен моныңча Чаллыдайым. Менә быел родной племянникны искә алып, ул үзе дә разведчик, десантник булып служит итте. Махсус хәрби операциядә катнашкан Зәйгете Георгий Борисов та десантчылар сафында, 2 улын да үзенең үрнәгендә тәрбияли. Стараюсь каждый год не пропускать его и всегда беру с собой детей на мероприятия. Для того, чтобы узнать патриотическое воспитание детей, увидели, как празднуют праздники. Наш папин праздник, вернее. Хочу таким же быть, как папа, прыгать с парашютом. Я хочу быть ОМОНом. Митинг ахырында махсус хәрби операциядә катнашкан 4 ир-атка тантаналы төстә медальләр тапшырылды. Очрашуны дәвам итеп, зәңгәр биретлылар һәйкәл янында истәлеккә фотога төштеләр. Хәрби бурычларын үтәгәндә һәлак булган десантчыларны 1 минут тынлык белән искә алып, һәйкәлгә чәчәкләр салдылар.